Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова. Алтын утта кеше авырлыкта сынала. Өлешчә мобилизация игълан ителгәннән бирле Татарстаннан даими гуманитар ярдәм оештырыла. Дәүләт дәрәҗәсендә дә айрым кешеләр дә ярдәм кулы суза. 30 ел хәйриячелек белән шөгыльләнгән НОС фонды да мобилизацияләнүчеләрнең балаларына башкалага сәяхәт оештырган. Автобус тулы балаларны НОС Хайрия фонды җитәкчесе Нурания Сәйфетдинова каршы алды. Койбыш районы 4-нчесе моңа кадәр океанариумда республиканың тагын 3 район балалары булып киткән. Чакыру алуга юлга кузгалдык ди балаларны озата килгән Розалия Садриева. Бүген без бирге Койбыш районыннан килдек. Койбыш районы буенча барлык махсус сугышчан операциядә катнашучы әтиләрнең балаларын бүген көндә без шу океанариумга сәяхәткә алып килдек. Сәяхәткә килгән балаларның әле берсенең дә океанариум күргәне булмаган. Шуңа да Раил иде әнисенә күрсәтергә дип су хайваннарын тырыша фотога төшерә. Минем әти хәрби операцияда. Мин аның белән бик каты гаруланам. Монда анырсын, солдаттар белән мин бик каты гаруланам. Әтисе белән Лена да горурлана. Әти шу хәрби операциялар булганга күрә безне бу океанариумга алып килделәр һәм мин монда балыклар күрдем. Миңа бик күңелле булды. Койбыш районының Иске Тәрбит авылында яшәүче Ленаның сәяхәттән алган шатлыгы икеләтә артты. Әлеге материалны әзерләгән арада әтисе Василий Шербятов хәрби операциядан ялга кайтты. Мөршидә Җиһан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстанда янгынга каршы махсус режим гамәлдә. Ул 10 майга кадәр дәвам итә. Бу чорда халыкка аңлату эшләре уздыру һәм аларны кисәтү максатыннан янгын сакчылары авылларга рейдка чыкты. Язмабыз Октаныш районыннан. Сжигание мусора, они все под полным запретом. И, естественно, в период особого противопожарного режима у нас сумма штрафа увеличивается. То есть Янгын бүлеге инспекторы Илгиз Рәшитов авыл халкын уяу булырга чакыра. Токталашык авылында яшәүче өлкәннәр моны аңлый билгеле. Biz şu bilen yiyoruz, yanları başka tukayız, terisi tirip. İyi, bir diğer başlama. Соңгы 2 атнада Октаныш районы территориясында 2 пожарда 6 йорт һәм 2 каралты кура яну очрагы теркәлгән. Ямалы һәм Пушы авылларында яшәүчеләргә зыян килә. Бүгенге көндә Октаныш районы территориясында һәрбер авыл җирлегендә профилактик группалар барлыкка китерилде. Әлеге профилактик группалар инде даими рәвештә рейдка чыгачаклар. Янгын куркынычы таләпләре бозган өчен штраф күләме 2 тапкыр арта. Һәм инде гражданнарга штраф күләме 10 меңнән 20 меңгә кадәр тәшкил итәчәк. Рейд барышында гадәттән тыш хәлләр үзәге хезмәткәрләре балалар белән дә аралашты. Аларны шырпы белән уйнамаска чакырды. Хәзер учак ягу, көнкүреш калдыкларын, коры үлән һәм чүп-чарны яндыру тыела. Мондый хәлләр күзәтелгән очракта ут яндыручылар җаваплылыкка тартыла. Регина Саляхова, Марат Сарахов, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Октаныш районы. Бөек татар драматургы Туфан Миңнуллинның милли драматургия һәм театр сәнгатенең алтын фондына кергән Әлдермештән Әлмәндәр әсәре буенча төшерелгән анимацион фильм 1 тапкыр 10 май көнне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында күрсәтелә. Шул уңайдан пресс-конференция узды. Әлеге фильмның персонажларын Камал театры артистлары тавышландырды. Фильм Әлмәндәр картның тормышка мәхәббәте, аның һәр мизгеленең кадерен белү, матур картлык һәм халык зирәклеге турында. Улылар аудиториясе өчен каралган 1 анимацион фильм Татар мультфильм берләшмәсе тарафыннан эшләнгән. Biz animatsiyaga yaroqlashырга тырышабыз. Монда башка бит театр түгел. Әлмәндәрнең аның позитивный оптимизма, тормыш яратуы, спектакльдә дә ул әзәлгә күчә. Монда да калды ул. Спектакль белән анимацияны чагыштыру гомумән дөрес булмас, чөнки ул гомумән башка сәнгатьнең башка жанры. Инде спектакльдә күбрәк диалогларга өстенлек бирелсә, анда бөтен декорацияны алыштыру мөмкинлекләре чикле булганга күрә диалоглар өстенлек ала. Безнең анимациядә инде күбрәк әлбәттә вакыйгалар өстенлек ала. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга җиңү көненә багышланган мәдәни чаралар афишасын тәкъдим итәбез.
Хайырлы иртә, эфирда мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова. Бүген без сезне җиңү көне уңаеннан уздырылган чаралар белән таныштырып узабыз. 2023 елның 25 июненә кадәр Бөек Ватан сугышында җиңүнең 78 еллыгын бәйрәм итү кысаларында Казан Кремлендә җиңү йөзләре баннер күргәзмәсе узачак. Күргәзмә Бөек Ватан сугышы ветераннарына багышланган. 2023 елның 24 апреленнән 1 октябрьнә кадәр күргәзмә залларында Калашников күргәзмәсе узачак. 1 майдан башлап 9 майга кадәр Кремль Йор буенда җиңү кайтавазы фестивале уздырыла. Биредә шәһәр халкы өчен концерт программалары, конкурслар һәм акциялар әзерләнгән. Республиканың Милли музейында җиңү симфониясы дип исемләнгән татар фронтовик композиторларга багышланган күргәзмә ачыла. Биредә композиторларның тормышы, иҗаты, фронт хатлары, фотолары, нота кулъязмалары аша ачып бирелә. Күргәзмәдә Шүрәле татар балеты авторы Фәрит Яруллинның фронт хатларын күрергә мөмкин булачак. 5 май көнне, ягъни бүген, Емельянов исемендәге мәдәни үзәктә 9 май уңаеннан оештырылган чара уза. Сугыш елларына багышланган җырлар һәм биюләр тамашачыны Бөек Ватан сугышы чоры мөхитенә чумдыра. Чарада Татарстанның халык артисты Лидия Әхмәтова шәкертләре белән берлектә чыгыш ясый. Хөрмәтле тамашачылар, алданрак булса да, мин сезне язның иң матур һәм истәлекле бәйрәме белән котлап, сау булышам. Хөрмәтле телевизор караучылар, җомга иртәсенә әзерләгән чыгарылышыбыз тәмам. Хәзер игътибарыгызга вәгазь тәкъдим итәрбез. Без яңалыклар иҗат төркеме якынлашып килүче бәйрәмнәр котлы булсын дигән теләктә 10 майга кадәр сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте вагаз телевизион ачу конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-СЗКШ.TV.ру сайтында. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Вәгазь телевизион ачык конкурсын дәвам иттерәбез. Бүгенге вәгазебез тәкәбберлек турында. Аны Ильяс Мөбәрәкшин сөйли. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хәерле кардәшләр. Аллаһ субхану ва тааля тәкәбберлекне иң беренче тапкыр тарихка карасак, Адам алейхиссалам вакытында була. Адам алейхиссаламга жан кертелгәч, Аллаһ субхану ва тааля булай дип әйтә: "Ва ма халактал инс вал джинна илля лиябудун", ягъни мин кешеләрне һәм җиннәрне миңа гыйбадат кылырга яраттым ди. Адам алейхиссаламга фәрештәләр бөтенесе сәҗдә кыла. Әмма шул Азазил, хәзерге вакытта Иблис, инде Адам алейхиссаламга сәҗдә кылмый. Ни өчен дигәндә, чөнки Адам алейхиссалам җирдән була, Иблис алейхиссалам барча фәрештәләр сыман ул нурдан яки уттан була. Һәм үзен өстенрәк күреп, тәкәбберләнеп, Аллаһ субхану ва тааляга каршы килә. Аллаһ субхану ва тааля аны мәңгелек җәһәннәмгә илтмәкче була. Әмма Иблис Аллаһтан вакыт сорый. Кыямәт көненә кадәр мин синең адәм балаларыңны юлдан аздырам ди. Бу мәсьәләдән нәрсә без күрәбез? Аллаһ субхана ва тааля безгә тәкәбберлекне күрсәтә. Ягъни Иблис хәтта Аллаһ субхана ва тааляга, галәмнәрнең Раббысына каршы килеп, үзен җирдән бөек икәнен күрсәтә. Тәкәбберлек безнең вакытта да бар. Һәр кеше бөек дәрәҗәдә эшли алмый, түбәнче дәрәҗәдә бар. Шуңа күрә кешеләр үзен директор булса, үзен берәр премьер-министр булса, тәкәбберләнеп тота башлыйлар. Әмма алар һәр вакыт үзеннән түбән булган кат турында бер кайчан да онытмаска тиешләр. Әйе, һәрберебез дә тәкәбберләнә ала, әмма кем вакытында тәүбә итеп Аллаһтан гафу сораса, аларга хәерлерәк булыр. Пәйгамбәрбез үзенең бер хадисендә булай дип әйтә: "Әл-кибру даратул хак ва амтун нас", ягъни тәкәбберлек ул
хакны кире кагу, һәм кешене кимсетү һәм рәнҗетү була. Тәкәббер булган мусульман түгел. Ул һәр вакыт үзенең кардашына хәерлерәк, һәр вакыт яхшы сүз белән мөрәҗәгать итәргә тиеш, яхшы гамәл белән җавап бирергә тиеш. Хәтта Пәйгамбәрбез әйтте, зулымга да яхшы белән җавап бирергә тиешсез. Шуңа күрә, хәйр кардәшләр, без күбрәк тәкәбберлекне басып, Аллаһ Субхану ва Тааля зикр итеп, тәүбә итеп, үзебезнең тәкәбберләнү вакыты өчен гафу сорыйк. Тәкәббер кешеләр кыямәт көнендә кырмыска зурлыгында булыр дип искәртелә дин китапларында. Тәкәббер булу-булмау бары тик үзебездән тора. Барыгызга да матур гамәлләр теләп, бүгенгә сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.